Анкарада 14 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Сез Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ершеннәре белән 3w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот С радио каналыннан тапшырыла. 2025 елның көн үзәк вакыйгалары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2026 елның 1-нче көнендә соңгы 365 көннең хәтеребездә калдырган тирән эзләрне, сөенечләрне, кайгыларны һәм дөньяда үзгәрткән мизгилләрне бергәләшеп искә алырбыз. Сәясәтнең кырыс җилләреннән алып, спортның берләштерүче энтузиазмына кадәр, алдынгы технологик казанышлардан алып, мәдәни дөньяның җанлы мозаикаларына кадәр 2025 елда ниләр булды дигән сорауга җавап эзләп юлыбызга чыгабыз. Дональд Трамп 2025 елның 20 гыйнвар дүшәмбе көнне Вашингтондагы Американ Конгресс бинасында оештырылган ант итү тантанасы белән Америка Кушма Штатларының 47-нче ил башы буларак икенче чор вазифасына башлады. Трамп 78 яшендә дәүләт башлыгы кәнәфәенә утырып, АКШ тарихында ил башы булып сайланган иң карт кеше булды. Бер үк вакытта җинаят эшендә хөкем ителгән беренче президент булып тарихка кирип калды. Вице-президент Джеймс Дэвид Венс исә 40 яшендә 1000 еллык буынның беренче вице-президенты булды. Технология дөньясында иң мөһим вакыйга 2025 елның 12 феврале булды. OpenAI-ның GPT-4.5 моделін танытуы белән ясалма интеллект безнең сорауларыбызга җавап бирүче корал гына түгел, тормышыбызга юл күрсәтә алырлык шәхси ярдәмчегә әйләнде. Католик чиркәвенең 266-нчы папасы, Папа Францис Джордж Мария Бергоглио 2025 елның 21 апрель дүшәмбе көнне Пасха бәйрәмендә 88 яшендә Ватикандагы Касса Санта-Марта резиденциясында вафат булды. Рим папасы 2025 елның 14 февралендә 2 яклы пневмония диагнозы белән хастаханәгә салынган һәм 38 көн дәваланганнан соң 23 мартта чыгарылган иде. Рим папасы Францис үлгәннән соң 2025 елның 7 маенда башланган конклав папа сайлаулары 2025 елның 8 маенда тамамланды. Америка кардиналы Роберт Фрэнсис Превост икенче көнне Рим папасы итеп сайланды. Ул 4-нче турында 133 кардиналдан 89 тавыш җыйды һәм Рим папасы Лео 14-нче исемен алды. Авропа орта мөддәтле һава торышы фаразлары үзәге каршындагы Коперник климат үзгәреше хезмәте белдергәнчә, Авропа тарихында теркәлгән иң җылы март ае дип табылды. Уртача температура 1991-2020 еллардагы нормадан якынча 2,4 градус югарырак булды. Сәламәтлек саклау һәм ясалма интеллект интеграциясында яңа чор ачып җибәргән ясалма интеллект белән эшли торган динамик баш мие картасы проектының новатор нәтиҗәләре 2025 елның 24 маенда Женевада узган Бөтен дөнья сәламәтлек саклау ассамблеясында җәмәгатьчелек алдында тәкъдим ителде. Женевадан килгән яхшы хәбәр белән ясалма фәһем ярдәмендәге баш мие картасын төзү тикшерүләре аркасында неврологик авыруларны диагностикалауда элек мөмкин булмаган шик узылды. Алимнар рәсми рәвештә ясалма фәһемнең Альцгеймер һәм Паркинсон кебек неврологик авыруларны
иртә диагностикалауды 98,4% төгәллеккә ирешүен һәм берничә секунд эчендә шәхси нейрореабилитация планнарын булдыра алуын игълан иттеләр. 10 июнь. Лабубудагы шау-шу чынлыкта 2024 елның уртасында очкын буларак башланса да, 2025 елда ул зур глобаль күренешкә һәм икътисади дулкынга әйләнде. 10 июньдә Пекинда узган аукционда сирәк очрый торган 1,2 метр биеклектәге лабубу фигурасы $170,000 сатылды. Бу исә бу шуның ни дәрәҗәдә икътисади масштабка җиткәнен күрсәтә. Июньдә Hindistanның Ahmedabad аэропортыннан очып, Бөек Британның Лондон Гатвик аэропортына учарга тиешле Air India авиакомпаниясының 171 рейсы очып киткәннән соң 32 секундтан соң хәлакәткә очрады. Һава мәйданы периметры диварын кичкәннән соң күп тә үтми, очкыч биеклекне югалта башлады һәм медицина хезмәткәре тулай торагына бәрелде. Очкычта булган 12 кешелек экипаж һәм 230 юлчыдан бары тик бер пассажир гына исән калган. 9 июль. Төркия климат үзгәрешенә каршы көрәштә тарихи адым ясады. Беренче климат кануны 2025 елның 9 июль көнне рәсми газетта басылып гамәлгә керде. Канун Төркиянең эмиссиясыз тормыш максаты һәм яшел үсеш визионы күзаллавы нисбәтеннән климат үзгәрешләренә каршы комплекслы көрәш кысасын тәкъдим итә. Канунның төп максаты Төркиянең яшел үсеш визионын тормышка ашу, 2053 елда эмиссиясыз максатына ирешү, Париж климат килешүендә каралган йөкләмәләрне үтәү. 9 июльдә Авропа урта мәктәпле һава тормышы фаразлары үзәге каршындагы Коперник климат үзгәреше хезмәте белдергәнчә, бу июнь айы бирәк тә көнбатыш Авропада теркәлгән иң эссе июнь айы дип хәбәр ителде. Экстремаль температуралар һәм 40 градустан югарырак күрсәткечләр күзәтелде. 13 июльдә дөньяның бер номерлы итальян спортчысы Янник Синнер 2 тапкырдан Уимблдон чемпионатында җиңү яулаган беренче испан спортчысы Карлос Алькаразны җиңеп, 2025 елда үзенең беренче Уимблдон титулын яулады. 2025 елның август ахырында Америка Кушма Штатлары наркотиклар законсыз әйләнешенә әфьюн сәүдәсен контрабандасына каршы көрәш максатын күрсәтеп, Кариб диңгезенең көньягында хәрби диңгез көчләрен туплауны башлады. USSA, Iwo Jama һәм аңа бәйле десант операцияләренә әзер төркем август аенда төбәккә урнаштырылды. Соңыннан ноябрь аенда USS Gerald Ford очкыч ташучының һөҗүм төркеме җибәрелде. Беренче операция 2025 елның 2 сентябрь көнне үткәрелде. Бу операция барышында АКШ Венесуэладан килгән һәм тыелган наркотиклар ташучы дип фаразланган карапка һөҗүм итеп батырды. Вакыйгада 11 кеше һәлак булды. Декабрь аенда Венесуэла ярларында Skipper исемле нефть танкеры басып алынды һәм әйтелгәннәргә күрә нефть йөкен бушату өчен Техаска алып кителде. 17 декабрьдә Трамп Венесуэлага керүче һәм чыгучы барлык санкцияланган нефть танкерларын тулысынча камалыш астына алу, киртәләү турында игълан итте. 2025 елның 18 декабренә АКШ 26 карапка һөҗүм иткән һәм якынча 100 кеше үлгән. Моңа җавап итеп, Венесуэла илбашы Николас Мадуро иннең Америка һөҗүменә каршы иң югары әзерлек дәрәҗәсендә булуын, Венесуэла күләмендә Боливар сугышчыларыннан 4 миллионнан артык солдатны мобилизацияләвен белдерде. Трампның камалыш игъланыннан соң Венесуэла хәрби диңгез флоты портлардан чыгып китүче нефть эшләмәләрен ташучы корабларны узатып йөри башлады.
8 сентябрьдә Төркиянең тәүге җирле һәм милли электрлы автомобиле ТОК Мюнхендагы IAA Mobility 2025 автомобиль ярмаркасында тәкъдим ителде. Шулай итеп, Төркиядә җитештерелгән машина Европаның иң зур автомобиль базары Германиягә керде. 2 атнадан соң Германиядә машина заказка алынды. 23 сентябрьдә Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган БМО Гомум шурасында Генераль Ассамблеясына чыгыш ясады. Берләшкән Милләтләр Оешмасының 80-нче Гомум шурасына мөрәҗәгатендә Эрдоган Газадагы гуманитар фаҗигаga игътибарны юнәлтте. Ачлыктан үлү шигендә торган баланың фотосурәтен күрсәткән илбашы Эрдоган моңа кайсы вөҗдан түзә ала, кайсы вөҗдан моңа тавышсыз кала. Балалар ачлыктан һәм дарулар җитмәүдән үлеп барган дөньяда тынычлык хозур була аламы дип әйтте. Ул кичекмәстән атышларны туктатырга чакырды һәм тагын бер тапкыр глобаль системаның гаделсез структурасын дөнья 5тән дә зурак дигән сүзләре белән тәнкыйтьләде. Чыгышының зур өлешен Газадагы хәлгә багышлап Эрдоган булган хәлләрне геноцид дип атады. Газада сугыш юк, күпләп үтерү сәясәте бара, диде ул. 9-10 октябрьдә Израиль һәм Хамас арасындагы узак дәвам иткән сугышны туктатуга юнәлтелгән отны туктату килешүе АКШ илбашы Дональд Трамп тарафыннан 2025 елның 9 октябрендә игълан ителде. Килешү Израиль кабинеты тарафыннан 2025 елның 10 октябрендә расланды һәм шул көнне көченә керде. Килешүнең беренче этабында Хамас беренче этапта 20 Израиль әсирен азат итәчәк. Израиль моңа бәрабәр 2000-нән артык Фәлестинне тоткынны, шул исәптән гомерлек төрмәдә утыручыларны да иреккә җибәрәчәк. Израиль көчләре Газаның бик күп халык санына я төбәкләреннән чигенәчәк. Газага киренә ким дигәндә 400-600 ярдәм йөк машинасы керә алачак. Күчкән фәлестинләргә үз өйләренә кайтырга рөхсәт ителәчәк. Бу килешү 2023 елның 7 октябреннән бирле дәвам иткән геноцидны туктату юлындагы иң мөһим адым дип бәяләнде. Төркия тышкы эшләр министрлыгы отны туктату турындагы килешүне хуплавын һәм Газага гуманитар ярдәм күрсәтүне дәвам итәчәген белдерде. Ләкин килешүне гамәлгә ашыруда төрле кыйныклар туды. Израильнең кайбер маддәләрне бозуы, ярдәм машиналары санының вәгъдә ителгәннән азрак булуы һәм тырыш халыкка һөҗүмнәрнең дәвам итүе турында хәбәр ителде. Газадагы геноцидта 70 меңнән артык фәлестинне үтерелгән. Үлгәннәрнең якынча 60% хатын-кызлар һәм балалар. Яраланучылар саны 170 меңнән күбрәк. Хәрбәйләр астында меңләгән кеше калган һәм аларга барып җитү мөмкин түгел. Кайбер тикшүнәргә күрә, чын үлүчеләр саны туры булмаган үлемнәрне дә кертеп 100 меңнән артып китәргә мөмкин. 19 октябрьдә төзелеш эшчеләре кебек киенгән караклар Париждагы Лувр музееның Аполлон галереясыннан якынча 88 миллион евролык патша гаиләсенең 8 асыл ташын урлаган. Талау 8 минуттан да кимрәк дәвам иткән. Шуның 4 минутын караклар музей эчендә үткәргәннәр һәм ул музейның гадәти эш вакытында булган. Талауга бәйле рәвештә 5 кеше кулга алынган, ләкин урланган экспонатлар әле табылмаган. 27 октябрьдә Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган һәм Англия баш министры Кир Стармер Eurofighter Typhoon хәрби очкычы хезмәттәшлек килешүенә кул куйды. Эрдоган: "Мин бу килешүне ике якын берлектәш буларак безнең арабыздагы стратегик мөнәсәбәтләрнең яңа билгесе дип саныйм. Бөек Британ белән бу хезмәттәшлек саклану сәнәгатендә уртак проектлар өчен дә ишекләр ачачак",
дип ышануын әйтте. Стермер ise Англияның Түркиягә 20 Eurofighter Typhoon хәрби очкычын бирәчәген киләчәктә тагын да күбрәк сатып алу мөмкинлеге белән тәэмин итәчәген белдерде. Бу НАТО эчендәге куркынычсызлыкны тирәнәйтәчәк һәм көчәйтәчәк. Шулай ук саклану сәнәгатендә ике яклы хезмәттәшлекне арттырачак дип әйтте. Авропа һәм Якын Көнчыгыш матбугаты Түркия һәм Бөек Британ арасындагы Eurofighter Typhoon килешүнең НАТОның һава саклануын ныгытачагын белдерде. Октябрь. Кахраманмараш Төркиядән сайланган беренче ЮНЕСКО әдәбият шәһәре булды. Бу карар Парижда ЮНЕСКО тарафыннан ачыкланды һәм Кахраманмараш бурышлы ЮНЕСКОның әдәбият темасына ия иҗади шәһәрләр шилтәренә кушылган шәһәрләрнең берсе булды. 3 ноябрьдә Үзбәкстанның Самарканд шәһәрендә узган 43-нче ЮНЕСКО гомум конференциясендә 15 декабрь бөтен дөнья төрки телле гаилә көне дип игълан ителде. 11 ноябрьдә Төркия һава көчләренә караган С-130 хәрби йөк очкычы Азәрбайҗаннан Төркиягә очып барганда Грузия-Азәрбайҗан чигендә килеп төште. Хәрәкәттә 20 төрк хәрби шәһид булды. ноябрьдә Байрактар Кызыл Алма F-16 белән тарихи сынавын үткәрде. Төркиянең тәүге кешесез хәрби очкычы Байрактар Кызыл Алма күк йөзендә мөһим сынавын башкарып, нишандагы F-16-га юнәлеп, милли һава ракетасы гөк дуан белән башкарган стимуляцияләнгән ату сынавында максатка тиде. Сынавда катнашкан 2 F-16-лардан берсе Байрактар Кызыл Алма белән якын формацияле очыш башкарып, ул платформаның пилоты хәрби очкычлар белән аханына килүен күрсәтте. Икенче F-16 ise сценарий нигезендә нишандагы очкыч вазифасын үтәде. Папа 14-нче Лео Рим папасы буларак беренче чит ил сәфәрен 2025 елның 27-30 ноябрь көннәрендә Төркиягә ясады. Анкарада илбашы Реджеп Тайип Эрдоган тарафыннан Көллиядә дәүләт тантанасы белән каршы алынды. Кара-каршы сөйләшүдән соң уртак матбугат очрашуын үткәрделәр. Изник программасы кысаларында Папа дин әһелләре белән очрашты. Ферикөйдәге француз факирханасы йортына барды һәм Изник күле ярындагы изге неофитлар базиликасы хәрабәләрендә дини гыйбадат җыенын үткәрде. Истанбулда ise Султан Әхмәт мәчетенә барды. Мор Эфрем Сурьяне православие чиркәвендә җирле чиркәү җитәкчеләре белән очрашулар үткәрде. Ая Йорги Патриархат чиркәвендә дини җыен уздырды. 16 декабрьдә Төрек теле җәмгыяте тарафыннан бирелгән 2025 елгы Төрек теленә хезмәт бүләкләрен тапшыру тантанасы Ататürk исемендәге Мәдәният, тел һәм тарих югары шурасының Ататürk конференция залында үткәрелде. Төрек теленә киң аудиторияга төгәл һәм аңлаешлы итеп җиткерүдәге узак еллардагы уңышлары өчен ТРТ Төркия авазы радиосы бүләккә лаек булды. Бүләкне Мәдәният һәм туризм министры Мәхмәт Нури Эрсойның кулыннан Төркия авазы радиосы исеменнән ТРТ тышкы тапшырулар департаменты башлыгы Онур Чекиджи алды. ел кайвакыт бәлә казаша безгә табигать көчен, кайвакыт спорт чарасы белән бердәмлек хисен күрсәтте. Календар битләре әйләнгән саен саннар гына түгел, сабаклар, өметләр һәм хатирәләр кала. Яңа елның бөтен дөнья өчен артта калган бу тынгысыз елдан күпкә тынычрак һәм яктырак булуын телибез. Исән иман булыгыз. 2025 елның көн үзәк вакыйгалары.
Мактарам тыңлаучылар, Türkiye Avazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topshirig'i shushining bilan oxirine yaqinlashdi. Topshirig'imizni Yerchan, internet ham kasa telefonlarining TRT dinle qo'shimchasi osha tinglaysiz. Bizning programma har kun Türkiye ham Qozon vaqti bilan kunduzgi soat 2da 19 metrli qisqa to'lqinning 15360 kHz Türksat 3A ham Türksat 4A yerishni bilan www.trtdinna.com internet adresi osha vot is radio kanalidan topshirdi. Yorta saatlik topshirig'imizdan qo'batlavun Türkiye ham Qozon vaqti bilan soat kechki 8:40da 42 derece kun chig'ish yo'nalishidagi Türksat 3A ham Türksat 4A yerishlari bilan www.trtdinna.com internet adresi osha ham kasa telefonlarining TRT dinle qo'shimchasi osha vot West radio kanalidan tinglaysiz. Topshirig'imiz turunda uy fikrlarigiz ham kengash taqdimlaringizni kutib qolamiz. Muhtaram tomoshabin, bizning adres lotin harflari bilan PK 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt.net.tr. Elega biz sizin bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi o'sha kadar.